ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Müslüman kardeşler. Ramazan ayları mübarek olsun. Allah'ı Teala tutkan urazalarımızı kabul kılsın. Ramazan ayı bilgenibizce belgili bir aybirlerden tıyılı ayı. Hem uraza es-savm tıyılı dip tercüme etiledi. Elbette biz tıyılabız aşağı uçudan, yakınlık kılıdan, gündüzgi vakitte. Әмма без тыйыла торган тагын бер әйбер бар. Ул да булса, йокыдан тыйылып торабыз. Кемдер әйтер, юк тукта әле ди. Ничек йокыдан тыйылып торып булсын инде ди. Мәсәлән, ураза тоткан кешеләр ди, алар иртә белән сәхәр ашыйлар да, аннан соң көне буе йоклыйлар. Намазларга гына уянып алалар да ди. Ә кич белән инде яңадан авыз ачарга торалар. Ләкин бу рәвешле эшли ала кемнәр? Олы кешеләр картлар, ләкин алар да әле күп йоклый алмыйлар. Ләкин яшь кеше, укыган кеше, эшләгән кеше моны эшли алмый. Шуңа күрә Рамазан аенда йокы бик әз эләгә. Бәлки менә шушы ашау-эчү генә түгел, күп йоклау да безнең өчен зыянлыдыр. Чөнки мәсәлән, күп ашасаң, күп эчсәң, әлбәттә тазарасың, сәламәтлеккә зыян килә. Ә күп йоклау бит шулай ук зыянлы. Күп йоклау ул тилертә. Мәсәлән, Имам Шафиғи әйтә, әгәр дә галим буласыгыз килсә, әзрәк ашагыз, әзрәк йоклагыз ди. Димәк, күп йоклау баш миен яки аның эшчәнлеген әкренәйтергә мөмкин. Бөтенләй йокламау шулай ук зыянлы, аның турында сүз бармый. Әмма монда сүз бара күп йоклау турында. Гадәттә бит без мәсәлән, әле намаз укыган кешеләр дә иртәнге намазга йоклап калырга мөмкин без. Ә Рамазан аенда иртәнге намазга түгел, сәхәргә торырга кирәк. Ягъни таң атканчы ук кимендә бер ярты сәгать торып алда ашап эчеп куярга кирәк. Иртә белән ашамасаң, эчмәсәң, көндез авыр була, шуңа күрә без сәхәрне калдырмаска тырышабыз. Шулай булгач безгә йокы әзләгә. Шушы йокы әз эләксә дә, ай буе без үлмибез, Аллаһка шөкер. Ураза тотып үлгән кеше юк. Димәк, адәм баласына бәлки бик күп йокы кирәк тә түгелдер. Бәлки ул йокыны тәртип белән дөрес йоклау кирәктер. Шуңа күрә безнең йокыбызга да тәртип керә. Без инде артык урамда йөрмибез. Таравих намазыннан соң яки кичке намазлардан соң ятып йоклау ягын карыйбыз. Сәхәрдән соң да без кирәкмәгән эшләр белән шөгыльләнмибез. Телефонда, телевизорда әзрәк утырабыз. Шулай ук йокларга тырышабыз. Һәм шулай ук инде без йокы турында үзебезгә мәгълүмат җыябыз. Мәсәлән, безнең динебездә төнлә намаз уку дигән әйбер бар. Тәһаҗҗүд намазы. Мәсәлән, Коръәни Кәримдә әйтелә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям төннең 3тән 1-ен үткәргән намазда ди. Яки 3тән 2-сен диелә, яки яртысын диелә Коръәни Кәримдә. Төннең күпмедер вакытын багышларга кирәк гыйбадәткә диелә. Әгәр дә менә шушы йокыңны калдырып, куеп торып, гыйбадәт кылсаң, Аллаһы Тәгалә сиңа бик күп әҗр савап вәгъдә итә икән. Мәсәлән, бар тагын шундый бер риваятта. Бер кеше, бер мусафир, көндезге вакытта юлда йөреп, төнлә туктыйлар йокларга, ял итәргә. Бөтенесе йоклаган вакытта бер мусафир төне буе гыйбадәт кыла, дуга кыла, намаз укып чыга. Менә бу кешенең дугалары, намазлары кабул булып, аңа бик күп әҗр саваплар булыр ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Димәк, йокыны калдырып торып, аның урынына гыйбадәт кылсаң, Аллаһы Тәгалә сиңа бик күп әҗр савап бирә икән. Ул гына түгел, Рамазан аенда без йокыны алыштырабыз башка ял иттерә торган әйбер белән. Нәрсә белән? Гыйбадәт белән. Мәсәлән, таравих намазын укып, я булмаса тәһаҗҗүд намазлары укып, Коръән укып, кайбер мәчетләрдә мәсәлән дәрес алып, ягъни
Йокы ул безгә ял бирә торган әйбер, әмма аны алыштырырга була икән башка ял бирә торган әйбер белән. Гыйбадат белән, намаз белән. Шуңа күрә безнең күп кенә галимнәребез, мәсәлән, Әбу Ханифа рахимахуллаһ, ул 40 ел буе төнлә йокламыйча намаз укып чыга. Бер дә йокламый. Көндезге вакытта гына йоклап ала сөннәт булганга күрә. Әмма бит ул үлмәгән. Сәбәп нәрсәдә? Сәбәп менә шушы йокыны башка рәхәт ләззәт белән, гыйбадат белән алыштыруда. Ураза айы димәк безне менә шушы йокыдан тыелып торырга да өйрәтә икән. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.